Районда җәмәгать туклануы оешмалары хезмәткәрләренең һөнәри осталыгын күтәрүгә, мәктәп туклануының сыйфатын яхшыртуга, шулай ук мәктәп ашханәләре эшен оештыру буенча тәҗрибә уртаклашуга юнәлдерелгән мәктәп пешекчеләре конкурсы узды. Ел саен үткәрелә торган иң яхшы мәктәп пешекчесе район конкурсының финалына максималь балл җыйган 8 конкурсант үтте. Конкурс сынаулары Түбән Яркәй лицейның заманча уңайлы ашханәсе базасында оештырылды. Конкурсның гамәли өлешендә ярышта катнашучылар кайнар аш һәм яшелчәләрдән салат әзерләделәр. Оратаба жюри алдында пешергән ризыкларының балалар һәм яшүсмерләр туклануы өчен файдалы икәнен дәлилләп, ризыкларның технологик картасын тикшерделәр. Көчле фикер алышудан соң жюри тарафыннан нәтиҗәләр билгеләнде. Конкурсның җиңүчесе дип Югары Яркәйнең беренче гимназиясе пешекчесе Ойгел Сәйдгәрәева табылды. Икенче урынны Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәп пешекчесе Алсу Гафиятова яулады. Мәктәп пешекчеләренең мактау пьедесталының 3нче баскычын Түбән Шәрекүл урта мәктәбеннән Илсира Гарипова алды. Җиңүчеләр мәктәп ашханәсе өчен кухня савыт-саба сатып алу өчен сертификатлар һәм грамоталар белән бүләкләнде. Һәрбер хатын-кызның инде ашарга пешерү көндәлек хезмәте. Ашарга пешерү миңа бик ошый. Бәләкәйдән үк шулай килеп чыкты. Хезмәт юлым һәрвакыт гомум туклану системасында булды. Хезмәтем үземә бик ошый. Яратып пешергән әйберне бүген пешердем. Запеканка картофельное с мясом. Яратып пешергән әйберләрем күп. Манты яратып пешерәм. Балалар нәрсә ярата, нәрсә сорыйлар, шуны яратып пешерәм инде барсында. Иң беренче инде әйтәсем килә конкурсның оештыручыларына бик зур итеп рәхмәт. Именно җиңәм дип килмәгән идем. Главное катнашып карау. Рәхмәт әйтәсем килә инде шушы конкурска әзерләнгәндә үземнең коллективыма. Коллективыбыз бик тату, 8 кеше эшләйбез. Һәрберебез үзенең хезмәтенә җаваплы карай. Бик зур итеп рәхмәт әйтәсем килә гимназия администрациясенә, директорыбыз Айсылу Римовнага, Светлана Салихяновнага, аларга шушы конкурста катнашырга ярдәм иткәннәр өчен бик зур итеп рәхмәт. Атабызган район конкурсыннан соң мәктәп пешекчесе балансланган, сәламәт һәм тәмле ризык әзерли торган һөнәр дип расланды. Шулай ук районда Илеш районының гомуми белем бирү оешмалары укучылары туклануын иң яхшы оештыру смотр конкурсына йомгак ясалды. Район үзәге мәктәпләре арасында беренче урынны 1нче санлы гимназия, икенче урынны 4нче санлы урта мәктәп, 3нче урынны Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәп яулады. Авыл мәктәпләре арасында беренче урын Югары Манчар урта мәктәбендә булса, икенче урында Аккүз урта мәктәбе, 3нче урынны Базатамак һәм Карабаш мәктәпләре бүлеште. Конкурста җиңүчеләр шулай ук грамота һәм ашханә өчен җиһазлар яки инвентарь алу өчен акчалата сертификатлар белән бүләкләнде.